Бірінші свидание. Сен өзің қайттың менға, ауылға. Шылайшы. Ана можно было сенемеске, конечно. Ярар. Кассаларға қарап бердім. Ярар, мен бит. Кассаларға еріп қарап бердім сені. Все секреты не раскрываем. Ашуымда шығып ала, енді қайыр вақыт теге купилар дегенде сақтан да кетесі келген вақытлар бола. Там таш қуршақ, көз тиме саңа, не переживайте деп жазған бүгін. Хөрмәтле достар, барыгызга да сәлам. Менә инде безне Ялкын журналы тапшыруга чакырды. Без инде Ялкын журналы студиясында кунакта. Безгә инде менә шундый сораулар бирделәр. Әле сорауларны укымадык. Алда берсә инде шул сорауларга Эльмирам белән, тормыш иптәшем белән җавап бирәчәкбез. Әйме? Әйе, кем беренче башлый? Мин гомер буе хатын-кызларга беренче дип әйттем. Әйтәм хатын-кызларга уступ әйтәм. То есть младший. Йо, младший түгел. Сиңа бирәм юлны. Мені бірінші тапқыр көргәч, нәрсә ойладың? Сені мен бірінші тапқыр қашан көрдім әлі? Құттары, қазір. 7 ел болғандыр енді ме, мен сені бірінші тапқыр көргенге? Подсказка. Подсказка бар. Ненде подсказка? Жымға. Әйе. Сөйлеп кетем алайса. Мен енді Эльмираны Халел хатынымды бертем, çünkü Нишеф Халел хатын biz indi iftar vaqtında Merjani Мәчетендә таныштык. Шуннан да беренче тапкыр мен аны менә шундый теге мөселманча диалогларда матриттиреп күрдем. Юк, сен мені беренче тапкыр нәрсә ойладың, күргәч. Тукталып күргәнне сөйлим бит әрсен. Ойладым, нинди итәгатьле, нинди тәртипле кыз. Хәзер бит инде күп кызлар безнең уразалар тотмыйлар, мәчетләргә йөрмиләр. Әйтәм, мәчетләргә йөри бу кыз карар дип уйлап куйдым шуннан да. 5 бал. Тәртипле кыз дип уйлап куйдым. Шуннан да син тәртипле кыз. Рәхмәт бик зур. Мин сине ничек үземә караттым? Син мине ничек үзеңә караттың? Әйе. Но мен сине фанаткаң булмадым, конечно. Монысын беләм идем. Но нәрсәдер бар синдә. Нәрсә микән? Ниндидер энергетика. Энергетика тарта торган сиңа. Шундай бер бар синдә ниндидер. Теге концертлар куйганда тулузалар тутырып куймасын, мин концертны кеше тартып olmasam деген име. Җавапны бердеңме? Нәрсәдер бар име миндә? Әйе, энергетика сильный, мощный. Все, аңладым. Безнең беренче свидание кайда булды? О. Беренче свидание. Мин дә хәтерләмим. Мин хәтерләйм. Беренче свидание, таныш түгел. Свидание. Мен теге күп кеше бит инде сөкте карантинны. Бүтән кешене карантинга япкач, без инде мин навар сөендем. Беренче свидание. Сен үзең кайттың менга, авылга. Шулайшы. Аны можно было сенемеске, конечно. Үзең кайттың да калдың. Молодец. Шулай. Кошан сиңа беренче тапкыр яратам дидем. Сен вообще әйткәнең бармысың миңа? Яратам дип. Ришат. Ничек әйтмим инде, Сен үзе хәтерлисеңме соң? Көн сайын әйтеп торам. Юк, җырларда, конечно, яратам дисең дә, җырларда. Эй, җырлар. Яратам дип кабатлыймын. Ул ике җырлар. Сиңа хәтле җырлаган җырлар. То есть миңа җырламаган җырлар. Юк инде ул вакытта бит инде. Так. Качан сен миңа әйттең беренче тапкыр яратам дип. Кстати, вспомнила. Син беренче тапкыр миңа яратам дидең. Миңа түгел, минем әниемә, кстати, әйттең. Шалтыраткач әйттең, Нурания апа, мин сезнең кызыгызны бик каты яратам. Өйләнәм. Так. Юк, рөхсәт сорарга кирәк бит иң алдан, әтиянидән, шуңа күрә. Әйе. Сиңа әйтеп була яратам дип. Монда бит әле әби белән бабай да бар. Бу точно минем хатын була, тәкъдим ясыйм дип карар кылган мизгелеңне искә төшер. Бу точно минем хатын була, тәкъдим ясыйм дип карар кылган мизгелеңне искә төшер. Точно минем хатын була да? Тиешамаган имени? Юк, мин теге... Юк, 7 ел элек син әле уйламаган идең турында. Мин әле теге ничектер өйләнеп... Вообще-то без танышкач, син икенче кыз белән свиданиедә булдың. Помнишме? Мачо бит инде, мачо. Астәрі тек шуя сөйләгәнең юк. Ярар, мин теләсәне эшләп бермәдем. Булдым, свиданиедә күрештем. 7 ел сине көтеп йөрдем. Ярар. Кассаларга карап йөрдем. Ярар, мин бит... Кассаларга йөреп карап йөрдем сиңа. Мин бит теләсәне эшләп бермәдем. Кыз белән күрештем, свиданиедә булдым. Кем белгән? Так, яңадан кабатлай, башымны бутады.
Біз қызлар шындай. Бұл точно менің хатын бола тәқдим ясын деп қарар қылған мезгіліңні еске түшір. Мен бит сені текшіріп қарадым, білесің нешек? Ошарғап шыра білем екен, тәмлі шей ясый білем екен. Специально тегі шул шейіні ішкенде, бұнда түгіп қарадым шейіні, футболкаға бұялды, қырны уа білем екен. Шолай текшіріп қарадым. Сен шутишь. Енді, не білсен, шындай кіші. Шындан да, сендегі шындай бірлеріні өте алдың. Да, точно. Шындан да көңілге Неше кірдің. балға? Құрметтім, зор сеңа яраттым. Шының үшін? Шының үшін түгіл, сен кіші боларақ та құрмет етем бей сені. Тұрмыш иттәшім боларақ та құрмет етем. Дос боларақ та. Сен менің үшін теге мені шешек аттырып тұрышы кіші. Рахмет сен. Мен тәқдим ясаға сен икіленіп тұрдың ма? Шығам кеуге, шықмайым кеуге. Шығасың келе кеуге, шығасың Даже келмей ойларға кеуге. вақыт болмады даже. Білмеймін даже. Нешегенде мен телеканалдан сен қашуқалы бүтін Ресейге, бүтін елге Вообще-то, сен тәқдим ясадың, а меңа ол телеканаларыны қарарға ұнаттың әйтірге. Дос қызым меңа звонить етіп әйтті. Поздравляю дей. Я говорю, нәрсе білен поздравляю екен, мен бұл мені туған күн вроде әлі еще не скоро. Звонить да бұл меңа әйтті екен, поздравляю дейлім ерісіне. Я говорю, нәрсеге поздравлять етесің? Ну, замуж выходишь ты, меңа әйтті. Я говорю, за кого? За Ришата? Я говорю, с чего ты взяла дем? Сеңа бит тәмлі кірәштәгі бүтін дүнияға тәқдим ясағанлар дей. Ясаған Ришат. Өзіншәліклі бит енді мен. Сен ясадың да мен әйтірге ұнытқан. Нәрсеге әйтірге сен? Сеңа бит әйтелер бит енді. Да, Ипет. Сеңа бит әйтелер. Так, не де сұрау бұл дәлі. Ну, икеленіп тұрдың ма? Шығам кеуге, Жоқ, кеуге. Мен бит сені вообще 7 ел яратып бердім. Ой, я. Нишләп келмедің шул вақытта сен? 7 ел күттірдің, телмірттің мені. Менің кайф жоқ, тузына, мені нешек тынышландырға. Не придумывай. Матур жылы сөз айтырға керек. Холодно. Бір пәп етіп алара керек сені өбіп битіңнен. Әйтірейм енді нәрсе керегін. Әйтіңді нешек бар. Әйтмейм енді. Бізге әйтіңді плюс 18 Ришат. Менің характеріні біләсің? Ну әйтіңді балар құрамы бітіңді бұл программаны. Әтәш тауытына басама шылай іштәрі керек. Культурны бит. Яра шылай болсын. Нешесің енді? Әне қоры бит бұл программаны. Әреттегі жынды айтында бар. Хороший питток жерінде ме болайды дей. Вот шылай. Ришат, сен сәхнеде да шылай сөйлешсең да бет. Ялан бит. Онар күн зал тұтырасың. Яла тұран кіші біз өтінде әдәби тілде сәхнені аппараға тейір. Шуңа көре. Әдәт пирамида шуны сөйлейсің ма? Да, Алла берсе 12 февраль пирамида достар біздің концертта біз. Шуны сөйлейсің. Шуны сөйлейсің. Петух турында. Әтәш турында деген. Ой. Петух, что-то орыс тілінде петух ол деген жектерний. Матыр яңырабый. Әтәш дейсең батыр, матыр. Сен меңа бірнеше тапқыр шалтыратып, мен жауап бермегеш, бірінші ойың. Наверное, кейіне переодевается, сәхнеге шыға, жырлай, репетировать сразу шулай. Если сен кетесің гастрольға, конечно. Но если сен Қазанда ересің шлер бойынша. Ну так. Қоя кетті. Міне, бүтін жігіттер шынды яшайкеді өлесіз енді сіз еме. Телефонды алмағаш. Бірән сәшләп рейінді бұл, бірәр кішілер білен, қызлар білен де өлесіздер енді. Мен бет контрольне тағын бір звонок ясайым. Шылай ма? Сен бет кеше шылай Уфада болғанда. Жігіттер арасында тәртіплілер де бар матырым, Аллаға шүкір. Мен заправқа келдім деді. Машинаны алыштырдық қына. Мен не вспомню, не могу вспомнить, да? 92-ші бензин ма, 95 ма или дизель ма вообще. Заправқа келдім, арттан да очередь. Звонитам сен, а сен Уфада жырлайсың. Сен еще скидываешь трубканы, понимаешь? Мен как чайник тұрам. Неде пистолетін оларға білмейм, анда очередь артта тұра. Мен шындай вақытларда мен сен звонитам тағым бір тапқыр. Мен шалтыратқаш, нейтам, кіші білесі ешіп тұрадыр мен бұл вақытта жырламай тұрайын. Қазір мен келе шалтыратам. И сен шалтыратқаш сұрайсың. Жарай, сұрауың дұрыс әлі. Сұрамаған болсан, дизель салған болсан, тағын Ришатқа оқшата басы бар ебірақ қаян. Ясатырға машина ағандар. Еу қатыр, шақырға. Мен сеңа әйткен, һәм мәңгіге үйрегіңе ойылып қалған комплимент. Ұзақ ойлайсың, комплимент әйткенім еқ что ойлайсың? Сен күн сайын деп тұрасың меңа? Мен үшін ең қадірлісін іздейм. Бүгін әйткен?
Медвежонок. Шындан да сен мені жоғары басқыштарға көтеруші, илхамдандырушы мені. Шындан да бек зор рахмат сеңа. Мына шул бикліктерге көтергенің үшін, ерні ерітіп санап тұрғаның үшін, құрметің үшін. Мына шул сұрауға шуны айтасың келе. Мен сен бит сорамый, меңа комплимент етерге. Бек зор рахмет, матурым. Мен сеңа әйткән һәм мәңгегә йөрәгеңә уелып калган комплимент. Мен әйткән сиңа комплимент. Медвежонок. Син холосый. Пример. Сен настоящий ир дейінсің мен, мына шу есте қалды. Қашан? Кеше! Уфадан қайтқаш сағынған. Әйе! Наверное, эмоцияда айтканмындыр. Әйе, мына шу есте қалғандыр енді. Өкін сайынан недейлер айтам, ерте білен тұрғаш. Жеймеш. Тағы? Бүгін медвежонок дейдім бе? Пуси. Әйе. Все. Мені достарың әтияның білән таныштырғанда нинди ой боршыды? Мен бірінші әне білен танышқанда сен хатırlайсың ба? Это же вообще болды. Мен Бомба. телефоннан таныштым. Мен қайттым 3 күнге көрішірге ауылға. Кім білән көрішірге? Сіздің білен, достар 3 білен. күнге генә кайткан екен. Ну, 2 күнге, 3 күнге енді. Бір айға қалдың бит? Июльны яптылар карантинға. Әне бит көте, Қазанда. Әйе. Нәрсе әйтергә миңа әнеге. Кыз бала. Әйе. Сен звонить еттің әнеге. Шулай бит. Тем более артист кеше еме, артист кешегә кунакка киттең. Самый кызыгын әйтимме? Самый кызыгын сен беләсең инде аны. Мен бит кашан әнеге сөйләй башладым уже. Әйе. Что вот сине белән йөрибез, встречаемся. Кем белән встречаемся? Гөлшат Фазлахметов белән ышанмыйм ди. Оказывается, кайткач Казанга без 1 майда бит әнин туган көн әйтмәйттек. Ул миңа әйтте по секрету, мен гит всю жизнь аның фанаткасы идем ди. Всю жизнь фанаткасы иде. Даже туганнарга кайчан тик заказ бирәләр, җырлар, туган көннәргә. Синең җырларыңны гына биргән. Булып чыгаймы? Әйе. Но мен синең фанаткың түгел идем. Сен гомер буе урысча җырлар тыңладың. Ну, татарча концертларга йөридем. Шалда яшәдең, шалда тудың. Шалда тудың, шалда яшәдең, шалда татар гимназиясында укыдың, әйме? Әйе. Андан Казанга күчтең. Әйе. И татарча сөйләшмәдем уже Казанга күчкәч. Так, сорауга бирдем, җавап бирдем. Менә шулай дуслар. Минем фанат кылып чыкты. Элмирның әнисе. Качан соңгы тапкыр миңа ачуың чыкты? Хәзер. Ай-ай-ай. Дөресен әйт әле. Менә минем ачу чыкса да, вообще в общем алайгын дейме. Мин шундый кеше, мин ачуларга булдыра алмыйм. Мин психланырга булдыра алам, әзрәктә топыр тозгытып йөри алам мин. Шундан соң 1-4 минуттан бетә алмыйм. Мин ничектер сеңа ачуланган, мин сеңа ачуланган булсам, мин син белән яшәмәгән булырмын. Мен сиңа нидер фотолар кичә күрсәттем. Син ачуландың. Ачуланган. Ачуың чыкты. Ачу гына чыгарга мөмкин, ачулан. Нинди фотолар күрсәттем әле? Нинди фото күрсәттең син миңа? Ятканда. Миңа теге элек чит илдә йөргән море кырыенда купальникта фотоларын күрсәтә, мен әйтәм, син болай да күрәм. Симәсенә. Күргәнем бар, мен әйтәм, фотолар күрсәтә миңа. Ачуың чыктымы? Ничек чыкмасын инде, кутыртасың бит андай берләр күрсәтергән аны җинне миңа. Җавап бирдем. Молодец. Син минем тышкы кыяфәттә һәм холкымда нәрсәне үзгәртерин? Мен уже бөтен әйберне үзгәрттем. Нәфес плюсым. Тагы нәрсә үзгәртерим? Хәзер әйтәм. Шашыңны, прическаны үзгәрттек. Әйе, беренчесе. Бровкаларыңны үзгәрттек. Грустный смайликны алып куйдык. Так. Нәрсә тагын? Спортзалга йөрисең. Конечно, шундый матур кыз янында кырсаклы ямсыз җен булып йөрисең килми бит. Тагын нәрсә? Всё, булай булды, да. Үзгәрттем. Үзгәрттең. Дөресен әйтәм, үзгәртте. Ярар, мен сорауны бирәм. 90% безнең успех хатын-кызлардан ирләр шыктымы әйтәм. Без аларны сүккән булабыз, сюда подкаблучник бар дип. Үзгәртәләр алар дуслар. Но ирликне ир булып калырга кирәк, анысын турга ярамый. Ир кеше һәрчак беренче булырга тиеш. Гаиләдә. Шулаймы? Әйе. Агырма миңа. Мин өйдә нәрсә эшләргә яратмыйм. Синне? Конечно, өйдә утырганда юк. Өйдә булганда нәрсә эшләргә мин яратмыйм. Тик утырырга. Теге бездә әйтәләр иде, син бабасыр бармы әллә теге җирендә дип. Тик утыра алмыйсың дип. Син шундый кеше? Ничек әйтәм миңа? Сапыя булдың инде. Тузан сөртергәч китәм дә просто тузан сөртә и китәм мин генеральный уборка ясыйм сразу. Бер җирдә тузан сөртә тотынса, дуслар, име?
Бите диван атларын сүртіп алады, тегін де кіріп кетемін, да кіріп те кіші. Сен үйден қашасың да. Иә, жоқ, мен отырам бетінде, мен бір жерде отырам, аяқтарына көтертіріп отырды, ал менің қойды. Міне, өзігін әтуге мен ғана бейлені. Мен де бірақ ая тозан көрейік, мен де Мен просто нәрседір ішлегенде, ярамайым, что кімдір просто утыра. Тоже іш қошарға керек, понимаешь? Менің яқшышым бар, үйге суап кірге, мына жылғына мен. Мен нәрседі тегі вспомнила бір. Ой, қызық енді аны сөйлерге ұрым екен, яра сөйлеймін де. Мен бір күні ештірғанда еді, генеральный уборка, помнишь, затеяла генеральный уборка. Біз сені білем қайттық новый тюль кухняға. Новый тюль сөйлемей дұрышмай арам, өләгейінді бүгін меға. Сөйле? Яңа тюль ап қайттық сені білем да, моторный. Потому что мен ремонт ясағаш бетінде тегі тюль пока подешевле купила. Қазір яңаны біз енді қибатырақ алдық енді, нормальный уже алдық та. Я говорю, пожалуйста, тюльна енді, как, нешеге айталар әлі? Ну, вытащить надо тюльні енді. Салдыр, пожалуйста, тюльні әйез. Ташларға керек, сен көріш ташламай, мен ана ауылға кетем. Нәрсеге ауылға кетесің, ол бетінде все уже ташлай тұрған тюль, ол просто временный ғана болды. Моторы яңа бетер ол? Анары ауылға ап қайттым. Ужас. Стирать етті оланы. Машина стирать. Анары 2 сағат әлді оланы ауылда. Что-то мен қарайым, тюльға думаю. Бойы жетті, кеңлігі жетмеді. Сен көрі нәрсеге аны әлдің. Сен айттың меңа, ол бет қибатлы, что тюль. Нешегенде мен аны ташлайым. Ол 200 сом тұра тұрған тюль еді. Мен әрсен ғана. Хоть бір сом тұрсын, қадырлай бір. Элек достар, нәрсе айтасым келе, Эльмираның жауабына тағы бір жауап. Ауылда бетінде ондай бірлер көріп өсмедік біз. Біз өскенде біз 4 малай өстік. Біз киімдеріне, абайдан қалған киімдеріне киядырайық. Шундық қалғандыр енді ол бізде. Элекке ғадет. Сен, кстати, привычкаң бар шундай. Элек болмаған енді ол ауылда. Бүтін әйбіріне жиясың сен. Мотор әйбір, әраметрге әраметрге алған мандырын неме. Сен гастрольға кеткенден бүтін сырықтам. Мусоркаға сен жиясың. Бүтін баллонларына теге суап қайтасың да баллонларына жия бүтін жерге. Біздің ауылда... Да балконна ашсаң, конечно, біздің ауылда бір кіші бар ертеге. Үрні жұмақта болсын енді көптен болды енді. Шүплік әйбір ұталар екені, шүплік қабарып әйбірін апайтып керіп қоя екен, мына жындай кішідей болған. Онда кішілер бардыр ол? Тешік тұрсыларында сен ташламайсың. Нәрсе яндыра керек аларын, яндырапыз. Жат яндырған көрінмәді. Соңғы тапқыр қайсы достың білән менің турыда һәм нәрсе деп сөйлештің? Достым. Признавайся. Сен Уфаға кеткәш, мен дос қызыма кірдім, менің көрші домда тұра. Айгүл есімлі қыз, менің шалыдан достылар, біз уже кішкенеден бірге өстік. Ол меңа айтты, мен концертқа алдым пирамидаға билетлар. И шунан кетті селеш сен тұрымда. Нәрсе кием екен, кімдер анда болам екен, енді концерт болам екен. Короче, бірінші рәтке алдылар, я сказал, мені говорит, можно, говорит, мені камера түшірді, говорит, ушындай арата камераға түшірге. Актриса. Мен айтам, если сен камераға түшасың келсе, сен керек бірінші рәтте отырға. Сен аңа ең қиматлы бетлерін алдырттың. Ай, молодец, қатын. Ишмасан қатын. Ойлай жындырыша. Мен стыдно. Сен қойттың Уфадан, мен сенен әкіріңнен сұрадым. Я говорю, камералар қоя түшірі. Сен айттың, оказывается, бірінші рәттен түгіл, әтегі вип урындар бар бет, шындағына түшірелі. Қанеше кетірге мен аңа? 8 камера, 8 түшкі. 8 түшкі? 8 жерден түшірелер. Бірінші рәттен түшірелер ма аны? Бірінші рәттен де түшірелер, алдын да түшірелер. Алқышлағырын да түшірелер, отырғанын да түшірелер. Ең көйбатлы бетлер алды. Ыштараңына түшірмейлер. Біршілма. Талашқаннан соң кім бірінші адым ясый? Мен айтырайым, екеумізде. Екеумізде? Мен талашсам, шығып кетіп беріп қайтам. Сен отырып қаласың. Андары бар да бір, мен, наверное, ясаймдар бірінші адымды. Все-таки еркіше бірінші адымны еркіше ясаратыйш. Дұрыс айттың, молодец. Мына шулай. Мен біліп, сен біліп, білмейше айтқан, сені көңіліне кіріп қалған ауыр сөз бар ма? Жоқ. Мен бі точно запомнила. Есе қалдырайын ема? Есе қалдырайын әйім. Андай бір, жоқ. Әлбе біз біт 2 елғын әлі бірге. Ауыр сөз. Жоқ, ауыр сөз, жоқ. Какой сені селештіріп та болмай әлі? Ауыр сөз айтерге. Отырасың. Мен, достар, меңа теге ауыр сөз айтсалар, мен шондай кіші, нәрсе бар мені қол астында мен алып тұтып жіберегем ағу. Мен шондай кіші. Мен отырам да бір әнсі таушын шағырар екен, мен рас, сараз, тезгені қабыны болам да мен. Шундан соң анда өкінерге ма. Шулай эшләдем мен.
Минем белән булган. Әле пока авырсыз әйткәнең юк. В смысле пока? Әйтә күрмә. Нинди юк кына әйбер өчен сиңа үпкәли алам. Любимая сиңа. Синең выход. Любимая? Юк, син миңа почти постоянно әйтәсең ул әйберне. Үпкәләмә инде. Вот син үпкәлисең шул әйбергә. Әйе, сен бик йомшак күңелле кыз. Мин әзрәк катырак кеше инде. Катырак кеше әзрәк безнең бит гаиләдә инде савыт саба шылтырамыш тормый. Әзрәк фырылдап алган вакытлар да бар. Әйе, теге шаулап алган вакытлар да бар. Тавышта күтәргән вакытлар бардыр әзрәк име? Ул булмаса кызык булмый бит инде. Әзрәк менә теге тавышны югары нирәк тонны күтәрбәк сөяшү сине нитәдер инде. Ашландыра. Нинди юк кына әйбер өчен сиңа үпкәли алам мин. Допустим, нәрсә, мен сиңа хәзер аңлатам. Нәрсәгә мин үпкәлим? Пустякка, нинди пустякка мин үпкәли алам. Ау. Юк, мин санап утырам, кайсы икән дип. Әйдә бөтенесен әйт. Раскроем наш семейный секреты. Киттек. Менә берсен генә әйтәм. Мин сиңа спортзалдан чыкканда әйтәм, әйдә шул вакытта чыгабыз. Но мен дә соңга калып чыгам барда бер. Син шуңа үпкәлисең. Үпкәлиме мин аңа? Әйе, вакытында чыкмадың, мине көттердең. Фар, да, и утра мен молча дитеп анара. Чөнки син воспитание бирәсең, син бит инде шундай характерлы кеше. Пунктуальный. Пунктуальность Ну, булган кеше. Без инде спортзалдан соң үзегез беләсез инде җегетләр, име? Кирәк әзрәк хамамда утырасың, инде салонда утырасың, да шунда инде җуынасың, бассейнга кирип чыгасың. Вакыт сузыла инде әзрәк онытылып китәбез инде. Тогда сөйләшмә минем белән точно 11-дә чыгабыз дип. Шуңа күрә спортзалга аерым машиналар да бара кирәк. Аерым машина. Анар парковка урында калмый бит. Менә шуңа үпкәлисең син миңа кайры вакыт. Ну пусть бит инде. Понятно, я кайтасың бар. Так. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Ничә класс укыдың? 11. Аннары? Андары укырга кирдем Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына. Укып бетердең. Бетердем инде. Все-таки высшее образованный җырчы. Молодец. Әйт инде. Эльмира? Дөрес түгелме? Дөрес. Чөнки дуслар. Мен син белән танышкач нидер кыз белән булдың бит син. Син ничек идең ул кызның? Исеме ничек иде ул кызның? Каян хәтерлим? 7 ел элек. Каян хәтерлим инде? Понятно. Мине әйтәм инде. Мине Точно. Бүгелләгән сиңа. Мине все, штраф сиңа. Массажа месяц не будет. Какого? Когтевой или рукавой? Тырнаклар күрәсеңме? Син бит сорайсың үзең, что татишканы яратам, менә гомер буе шундай матур тырнаклар яратам. Специально бу ел шулай эшләттердем. Беләсең нәрсә өчен? Арканы кашырга ибет. Яхшы массаж. Ятам да байтып, нигә мендәргә рәхләм. Юк, аны сыйпый байтып. Дуслар, тырнакта бер файдасы бар. Бик әйбәт сорау була хәзер. Мине көнлисеңме? Диза гыйлыйсың. Әйе. Үзем әйтәм синең өчен. Яраткан кешене көнләшергә кирәк инде, көнләшмәсәң бит инде ничектер. Көнләшсәң яратасың. Үзеннеке ул бит инде ни булырга тиеш, үзеннеке генә булырга тиеш. Ну, синеке бит инде. Собственность. Собственность. Мин сиңа вещь түгел бит собственность. Үзеннеке булырга тиеш. Ну, доверие булырга тиеш. Доверие бар инде, Аллаһка шөкер. Син авылга киткәч, кстати, вот син авылга китәсең да, 3 көндә бер тапкыр да звонить итмисең миңа. Көнлисеңме? Казанда йөрисең постоянно мин. Син көнгә 10 тапкыр звонить итәсең миңа. Әйе. Получается, мин көнләшәм, син көнләшмисең. Или мин син өчен переживать итәм? Ну, хатын бит инде ни урынга кала тора. Бер тапкыр кайттым бит авылга. Сиңа звонить итмичә. Әйе, дуслар кайтып киткән. Хәзер ни булды да безнең берәр Аз гына протузгатып алдык, әле без йөргән вакытта гына мин киттем инде чыгып авылга рәхәтләнеп. Тәм бер жал итеп кайтыйм әле, тынычланыр да кайтырым әйтәм. Шундан соң ярар. Районга барып кайтыйм әле әйтәм, кибеткә ипи алып кайтырга кирәк. Хатын янды хататын ул Илмирия нәрсәдә юк әйтәм. Бардым районга кайтам. Инде дә таныш машина очрады каршыга.
Марида. Мен тем көзге көрінеме деп. Тоқтадым әлі. Тоқтадым да қарайым қызыл үй от кетті енді. Бұл қайтқан болған ауылға, мен бетен районнан қайтып барамыз. Йо, семья звонить еттің де, куда поехала дейсің? Мен қарадым Мен да. анда киімдерімді алырып кетерге қайттым. Как будто киімдерім бар енді. Шунан достар қайтып жеткен, буранда өтер ол. Одашқан, қоядыр кіріп кеткен. Мариға. Нешек Мари ормандарына. заправкалары бітіп, тоқтап қатып қалмаған. Аллаға шүкір, анда бет орман ашашыға керек. Мен де үйреклі қыз сен, Молодец, смотрю. Яратам, потому что. Достар, шылай. Сұрауыны бер. Қоя барсам да іздеп табалар. Бывший полицейский. Болмай. Қашып болмай. Трубканы алмасам беш тапқыр, все. Бывший полиция қызметкері. Сұрауыны күтәбіз. Старший лейтенант ма сен? Звони. Все секреты не раскрываем. Так. Бірер қызны меңа шамадан тыш иқтибар көрсеткенің сен нешләри? Нешлейсің? Білмеймін де нәрсе айтарға иқтибар. Күнләшәсің ме? Йо, күнләшмеймін де. Постоянно енді сен нешеге әлі таныстырған айтарлық, пожалуйста. Бірер қызның меңа шамадан тыш иқтибарын көрсеткенін көрсен. Шамадан тыш. Нешеге айтады? За рамки ма енді бұл шыға? Именно что за рамкидан. Знаки внимания. Мен аны бары тышай. Конкуренция. Мен аны бары тышай. Шыйма? Менің самесқа қарилар да. Емесен айтканым бар. Молодец. Мен аны бары тышай. Молодец. Бар бет егетлер, которые айталар қызларына, хотанарына, бұл күлмәкні киме, мынды туфли ұзымны киме, теге каблуктан. А сен аны бары айтасың, пусть завидуют, что у меня такая красавица. Я не говорю завидовать, ала не сөйлегені болмады. Көрінсін, менің янда нинди матур, güzel, за нинди матур шешегім, нинди хатынам деп. Молодец. Яшілік матурлықны яратта, матур кейін, сен матур киіне білесің. Соңғы тапқыр мен сені не үшін һәм нешек мақтадым? Benim dostlar türlü vakit bula, men çünkü sanat kişisi bulgaç. Men de köbrek bunda buluşup masa, bunda azrak netip alam. Aşığımda шығып ала, енді қайыр вақыт теге көп yıllar дегенде сахнада кетесі келген вақытлар була. Сен мені хаман сайын жоғарылыққа көтересің матыр. Сен жырларға тиіш, сен бұларға тиіш, сен ішлерге тиіш деп, шай көтересің сен мені. Кстати, кеше бит әлі мен сені мақтап отырдым. Неге айтмайсың аны? Пирамида бойынша сөйлесіп отырғанда сен борчылған едің. Енді сұраулар бойынша сөйлестік та сенің білен. Мен сен айттым, борчылма, сенің ең мощный концерт болашақ дедім. Yok, konser әйбәт, Аллаға шүкір, концерт бек жақсы болашақ. Потому что сен, кім айттым мен? Айтып өтір, кім айттым мен? Нешеге енді кеше мен сені бит мақтап отырдым. Айттым бетін сұрауға мен жауапны. Мен айттым, что сен ең матур тауышың, мұңылы тауышың. Тоқтай. Сен молодец, сен тырышасың. Аңлайма, доқта, бұтадың башымны. Сен мені жоғарылыққа көтересің. Сен мені бұларға тиіш, сен жырларға тиіш, сен бұлдырға тиіш деп тұрасың. Не үшін? Не үшін деймін? Шынки яратасың. Яратам. Яратам да, неге мен сені мақтаймын, нәрсе үшін? Сен матур жырлайсың, сен тауышың матур деп айтасың. Сен айттым, что сен ең матур мұңлы тауышың, сен жырларға тиіш. Сен от природы Богом дано дедім. Матурым рахмат, но сен бетінде бүтен матур жырлаушы иратыны мақтап тұра алмайсыз, потому что сен бетінде хатын менім, шама мақтайсың сен менеме? Мында вопрос вообще сен тұрындағына бара, конечно. Рахмат. Кешегелер тұрында түгел. Жоқ, сен мені бек зорлап тұрасың, бек зор рахмат сен. Достар, түрлі вақыт бола тұрмышта. Ол енді сахнаға кеткен, тісе келген вақытларда бар еменім. Бүгінсіз күнде, Аллаға шүкір, сәңгат тұрмышы балқып тұра біздің. Алға ұмтылышылар көп. Аллаға шүкір, яшейбіз деп, шындай мақсат құйылған. Мен енді пирамидада бек қату күшті концерт ұзаша қалда берсе. Ол концертқа әлі әзірліктер бара, әзірләнәбіз. Шындан да енді қазір тұрмышлар әзірі қатлауланды, аурайды. Көбірек енді мен нәрсе айтасы келе. Шошы аурулар бітіп, дүниялар тынышланып,
концертларға йөрүләр. Булса не дигән теләктә каласың килә мин тамашачыларга, шуны әйтәсең килә. Кушылам синең сүзләреңә. Сорауны бир. Так. Хейтерларның тышкы кыяфәтеңә карата комментарийларына реакцияң ничек? Хейтерым, спасибо. Миндә алар. Хейтерлар Минем битем ачык бит әле. Бүген дә, как кстати, менә бүген генә иртә белән мин видео куйган идем. Безнең никахтан матур аудиозапислар куеп өстенә. Җомга көне белән дип яздым. Ниндидер кеш. Вот язалар бит инде, да. Сезне дә җомга көне белән матур булс, бәхетле булс. И вот бер хейтер барыбер, вот хоть бер булачак ул да, который менә әйтәчәк сиңа там таш курчак, күз тимә саңа, не переживайте дип язган бүген. Таш курчакка күз тими ул дип. Реакция вообще ноль. Мин наоборот, мен әле синең белән ири башлаганда күп язганнар бит. Бу үзенең чәче түгел, үстергән, кырфыклар үстергән, ясалган кыз. Мин әле как-то все равно теге переживать итәдерим, потому что мин аны әйдә бергә өйрәнмәгән. Во-первых, да, өйрәнмәгән. Икенчедән юк. Мин аннары синең белән йөреп, син әйттем. Эльмира, тынычлан, все нормально. Хейтерлар булмаса, дөнья кызык булмый. Артистның тормышы. И анар яза башладылар да, мен аны барт ошый башлады. Думаю, если синең турында язалар, значит син кызык ул кешеләргә. Вот синең турында язмасалар, уйламаслар синең турында, значит син кызык түгел. Инде. Дөресме? Минең кыяфәтемдәге нинди үзгәрешләрне син кабул итә алмас идең? Кызык сорау. Минең кыяфәтемдәге нинди үзгәрешләрне син кабул итә алмас идең? Нинди үзгәрешләр кабул итә алмас идең? Нәрсәне үзгәртергә инде? Нәрсәне үзгәртергә инде син тагын? Син белән үлеш просто син концертта син белән гримерда утырып булмый, үтерәсең бөтен группаны көлдертәсең, анекдотлар сөйләп. Ә син нәгә чыгасың, стоишь. Bütün нәрсәне ошый бит, нәрсәне үзгәртин тагын? Юк, үзгәртмә. Минем кыяфәтемдәге нинди үзгәрешләрне син кабул итә алмас идең? По-русски сказать? Үзгәрешләрне бер нәрсә эшләтсәңме? Нәрсә үзгәртсәм, кабул итә алмас идең? Мин кабул итә алмасын, тазарсаң. Не грозит. Мин бит гонщик порода. Шулай күрә инде, шуңа әйтәм бит, син тазармаячаксың. Тагын нәрсә? Тагын икене әйт инде. Самооценканы күтәр минем. Күкрәкләрен ясатсаң кабул итә алмасын. Тагын нәрсә? Тагын бер почта әйтимме? Юк, почта кирәкми. Решат. Без икәү генә түгел бит. Самый основной. Мин сиңа кичә әйттем. Син гамазан кичә әйтәсең. Ул кичәләрең син үлесе хәтерләп бетерәм бөтенесен. Бүген Ул кичәләреңне. Бүген әле эшләр башландыгына бит әле. Кичә узды инде уже, бүген ничек менә шунысын әйтергә кирәк. Кичә. әйттем. Бүген әле сөйләшергә вакыт юк. Без өйгә кайткач кына сөйләшәбез бит синең белән. Йөрибез телефонда. Менә берсен әйтәм. Бик матур чәчеңне киссән вот, наконец-то. Uzun çeş matурлык. Менә дуслар, ике исем бар, ике исем. Менә псевдоним дип әйтегән димме? Берсе исем, берсе псевдоним. Эльмирага мөмкин тәтишка дин, тәти кыз булганга. Яки мен Сөембикә дип әйтмәкче. Бит инде безнең Ханбикә Сөембикәгә шаган. Шунда да чәчләрне үреп куйса булай итеп. Һәм дә инде теге күп җырчылар әйтә, ай, син хатының биешегә шаган диләр. Казанский ансамбль. Казан би ансамбль. Кем әйттең, Данир Сабиров әйттең? Әйе. Хатын кызның матурлыгы, озын чәчтә, толымнар булырга тиеш. Әйе. Бүтән нәрсә булырга тиеш. Как син мечтал? Соңгы тапкыр синең кайсы ризыкны тәмсез дип ашамый калдың? Тәмсез дип? Соңгы тапкыр синең кайсы ризыкны тәмсез дип ашамый? Син аны, конечно, әйтмисең. Ну, ашамасам, мин аны беләм инде, что син ашамаган. 3 көн аштыра инде өйдә, да? Син обычно бер көндә ашап бетерәсең. Холодильникка куела бит, бузылмый бит инде ул.
Ну почему-то сен аны ашамыйсың. Мен аңладым. Беләсеңме нәрсәгә сен ашамыйсың аны? Нәрсәгә? Әйтимме? Әйт. Только дөресен әйт миңа. Дөрес әйттемме, юкмы? Әйт. Мин гел пешерәдерем ат итеннән аш. Мм. Сен бер көндә ашап бетерәдерем. Ну, икебез инде ашаганда. Ашныймы? Бу юлы, ну мин бит әз генә пешерәм, 2 көнлек кенә. Тиздән тиз генә. 4 тәнекә дигәндә айсы. 4 тәлинкәе булсын. Бу юлы мин пешердем ат итеннән түгел. Сарыкта түгел. Юк. Сыйыр Сыйыр итеннән итеннән дип әйтегез. пешердем. Әйе, мин бик Аш тора һаман. бик ярата бетермим шул. Без гомер буе кичкенәдән ат ите ашап үскән булгач, мин теге бик сарык итен ашый алмыйм. Шашлык та ашап булайын да аныйм. Ничектер Сыйыр итендә ашамыйсың. сыйыр итедә холестерин күп диләр. Эталар Ат яратасың, итендә- стейкларны Әйе, яратасың. стейклар яратам. Пешкән яратмыйсың. Сыйыр итендә холестерин күп диләр бит инде. Ат итендә ат холестерин юк, һәм дә инде кыш көне күбрәк ашарга кирәк. Ат ите ул теге аның майы дип әйтик инде. Ул яхшы безгә организмга. Ну, сыйыр итеннән Тәнебезгә яратмыйсың ашны, яхшы, получается. туңмыйсың Шулаймы? пешкәне. Сыйыр итеннән яратмыйсың ашны. Юк, бик яратмыйм. Ярап пешермим башка. Нигә мин татишкам? Анысын Яраткан сырым. Анысын әйттем инде мин, нигә син тәтишка, син тәти кыз булганга мин сине күрдем дә ничектер менә Хәзер дә тәтиме? кемнәрдер әйтә бит таш курчак дип, син настоящий курчак дип әйтәсең килә, син курчакка ошаган шундый матур тәти. Кичкенә балалар бит йөгереп киләләр миңа болай. Ничектер шулай күрдем менә мин беренче күренеш теге күрүдә, шундый тәти кыз дип, на тәти кыз матур кыз дип шуннан калган менә. Шуңа күрә тәтишка дип куштым. Әйтәм мин сиңа Сөембикә дип әйтмәкче. Алла бирсә, Сөембикә дә булсаң әле. Ала бирсәм. Тора бара. Ә син? Һә? Сөембикәнең кем булды? Исеме ничек? Каян Без беләм? синең белән изучать иткәнек бит анда йөргәндә, Кремльдә. Ну, безнең диндәге, мөселман диндәге ханбикәләр инде кызлар ирләре берәү генә булгандыр инде. Шулай дип белим. Кем икән белмисеңме Сөембикәнең? Әмир хан түгел микән? Кем булган икән? Ну, мин беләм инде Иван Грозный аны көчләп кияүгә алмакчы булган. Шуңа күрә Сикергәндә ул? сикергән дигән легендалар бара инде. Үзебезнең динне сатмаган өчен мең рәхмәт аңа. Шуңа күрә тәтишка тарихы Алла бирсә, Миңа да башны тизеп бирерсең, тәтишка дигән. тәтишка тарихы Алла бирсә, зур тарихлы булсын. Шуннан да Алла бирсә, дәрәҗәләргә менгәч, югарыларга менгәч, шуннан да сиңа уже тарихлы тәтишка дип әйтеп була. Рәхмәт. Күңелле сорау бу. Гаиләдә баш бухгалтер кем? Хаты. Менә Сиви тота белмисең дуслар, акчаны. мин акча керә икән, мин инде ничектер кибеткә барам икән, мин туздырмыйча кайтмыйм инде. Кибеткә синең белән керсәң, син аласың корзина, самый зурысын. И син минем арттан барсаң, то бөтен әйберне җыясың. Нәрсә кирәк, Запасы кирәк, булсын мин дип бөтен җыям әйберне җыя. Анартан бер корзин мин алам да и ясыйм этот нәрсәле. Разбирать итәм. Ярсын алып куям. Кирәкме, кирәк, бөтен әйберне җыя. Йо, син тота алмыйсың акчаны, какой сиңа? Поэтому бухгалтер мин. Так, минем гардеробтагы иң кыйммәт кием. Синемме? Минем уйлавымча, шубадыр инде. Икәүме ишәүмез инде? Теге собольдыр инде. Минем соболят. Кичкенә собольмы ул теге? Кичкенә Yok, өчилеткә. норка. Норка мол. Норка, я. Кичкенәсе бар. Соболь мечтаю, только пока еще. Ник зур бит аны шерстлары. Соболь кыйммәт ул. Мин сиңа биргән ошатмаган бүләк. Нәрсә биргән бар мин сиңа? Сиңа ошамады. Бүләк. Биргәнем бармы баш дип. Сам, әйтимме? Чынлап. Син бит обычно миңа чәчәкләр редко даришь. Потому что син концертта сиңа чәчәкләр бирәләр. Аннан син аны миңа бирәсең. Шикарны бик Вообще да әйбәт, удобно. Гаилә өчен инде. Тамашачылардан Сиңа биргән миңа. Тамашачылардан шундый зур матур чәчәкләр сәхнәдә җырлаганы Сине- дигәч, хөрмәтләре өчен, хөрмәтегез өчен рәхмәт сезгә. Синең чәчәң сиңа булсын, миңа дигән чәчәк миңа булсын. Ну, гаиләдә бергә торгач инде һәм яны аерым куялмы бит инде. Шулай бит инде дуслар. Тамашачылар хөрмәт итеп чәчәк бирә миңа. Ул чәчәкне бит инде куяп карыйм мин. Шуннан инде анда бит инде хатынга кайтам инде, кайтам менә күрдегезме тамашачылар нинди матур чәчәк бирде дип сөендерәсе килә сине.
Так вообще бүләкләреннән Сен карасак, кабул итәсең, рәхмәт Кабул итәм. тамашачылардан. сен бит бүләкләрне алганда да ничектер хитрым этот Я, сораулар андый- бирәсең башта алганчы. Андый нәрсәләр юк. Беләсең нәрсә миңа кирәк, нинди кирәк. Мгм. Молодец син. Бөтен слушай. Ну, Кроме мен чәчәкләр. күбрәк сюрпризларны мен дуслар алгач сразу бүләк итәргә яратам. Чөнки мин теге ничектер саклый белмим аны. Алдым мен бирәсе килә уже, мен. Сюрприз. Ай. Көне әле килеп җитмәгән, уже сюрприз. Мине башка хатыннардан, хатын-кызлардан нәрсә аерып тора? Синең улаенча. Мен ничек әйтергә бу сорауга. Чем отличаюсь от других женщин? Башка хатыннар белән яшәгәнем юк минем. Общий әйтәм инде. Нәрсә белән аерылам мин икенче кызлардан? Озын чәч дисең, әйе, син әйтәсең. Шу озын чәчле кызлар хәзер редкость иде, узын әйе. толымлы булуым белән ие. Ул инде сәламәтлекне ниеме? Узын толымлы чәч сәламәтлек. Һәм дә син ие спортзалга яратасың йөрергә. Спорт белән шөгыльләнәсең, үзеңне карыйсың, хөрмәт итәсең үзеңне. Кибеткә чыксаң да син матур итеп киенеп чыгасың. Авылга кайтсаң да син матур итеп үзеңне тота беләсең. Матур итеп сөйләшә беләсең. Барактан да уңган син, Аллаһка шөкер. Bütün sıfatlarını da әйтеп бетерә алмыйм, бик күп яктан бик уңган. Күстемә. Ту. Сорауны көтәм. Так. Безнең парда кайсыбыз романтик? Нинди романтик, сексуальный романтик нинди? Обычный романтик. Мин романтик түгел. Дөрес. Син яратасың да романтиканы күбрәк, Мин Мин романтичный. дуслар романтик түгел, чөнки мин андый нәрсәләрне бик аңлап бетермим. Романтик булырга мин ярата гына беләм. Ярата беләм, хөрмәт итә беләм. Син телиме романтик? Син жесткирак шулай, я. Мин күбрәк романтик. Мин яратам необычный сюрпризлар ясарга, романтический кичләр, киноларга йөртәм мин сине. Йоклап китәм кинолардан мин. Рәхмәт, Ришат. Так. Әйдә син сорау. Нинди вакытларда мине аеруча матур дип саныйсың? Иртәләндер. Ничек дип әйтәсең син? Солнышко. Иртәләп бит чәчләрегез тырып куясызны. Солнышко. Кояш кашап куясың. Әле теге дуслар штурлар ябылган бит инде. Әйнмәнең тешләре ак бит инде. Чәчләр тырып куйган, теш ак, кояш сыман балкый иртәлән. Дип. Кояшым дип ятам. Шулай дуслар. Икенче тапкыр солнышко дисең тагын. Самый кызыгы. Маленькая обезьянка. Нишләп шулай дип әйтәм, дуслар? Чөнки күз тими. Менә күз тимәс өчен шулай дип әйтергә кирәк. Аны бер кем дә ишетми бит. Хәзер бөтенсе беләләр. Шулай әйтсәләр яру. Маленькая моя обезьянка. Превратилась в маленькая обезьянка. Так, син бирәсең сорауны. Интересно решать. Ул бит шаярып әйтү инде, шаярып дуслар. Анысы теге. Ну, дөрес бит. Әзрәк кешене күңелен күтәрә кирәк бит инде кешенең. Кәефен күтәрә кирәк күңелен дигәндәй. Шулай дип күтәреп куям, хәер вакыт. Сорау көтәм. Үземне репертуарда инде. Решат. Так. Без ни өчен идеальный пар? Два сапога пара? Расы пара. Агылый һәм тагылый дуслар. Гел бергә. Монда, наверное, без син белән икебез дә сорауга җавап бирә алабыз. Чөнки андый парлар әз дип уйлыйм. Гел бергә. Мин синнән туймыйм, набар сагынам. Син китәсең даже бер-ике көнгә авылга бар инде, бар рәхәтләнеп, отдохну үзем генә, может быть, кызлар белән күрешәм. Только чыгып китә, бер сәгать үтә. Решат, мне скучно. Ничә тапкыр борылдың бит инде. Кайтып алган вакытларында булды дуслар бик күп. Бик тә хәле барадыр инде. Братны кайтадыр мин алырга. Шуңа күрә дуслар, ул ничек әйтик? Ләсеме, парда булырга тиеш ничек? Менә син минем өчен булырга тиеш как и абый кебек тә, әти дә, мужигым да, дустым да. Менә шул идеальный була. Любовник кына дия күрмәйин та. Любовник та. Мин сиңа тоже шулай булырга тиеш. Әниң ләзем әйтергә тиеш. Апаңны да, хатынны да, дус кызны да. Шунда сиңа кызык була ул кеше белән. Шулай дуслар, теге Гел бергә, Аллаһка шөкер, эштә дә бергә, җырларны сайлаганда да бергә, сәнгать тормышын тап барганда бергә, үзебезнең шәхси тормышны тап барганда бергә. Аллаһка шөкер. Инде мин
Шуны әйтәсем килә, шуны телисем килә. Кемнәр инде парларын тапмаган, кемнәр инде өйләнмәгән, ой чыкмаган. Үзегезнең парларыгызны табып, бергә гомергә никахлар укытып, сөенеп яшәгез. Менә шуны телисем килә. Бәхетле булыгыз һәммәгез дә. Һәр кешенең бәхетле булырга хакы бар. Минем бетте сораулар. Синең бармы сораулар? Бетте ахыргысы булдымы инде? Шуңа күрә без инде рәхмәт әйтәсебез килә. Ялкын журналына, инде Ялкын журналы бик күп еллар эшләп килә, Аллага шөкер. Менә Ялкын журналында эшләүчеләргә рәхмәт әйтәсе килә. Хөрмәт итеп Ялкын студиясына чакырганнар өчен. Шулай бергә алда көннәребездә дә яшәргә язсын. Инде безнең теге тормыш әле кызганнан кызып кына бара, кызык әйберләр әле чыгып торыр. Шулай килеп, матур иттереп, интервьюлар булып торсын. Шуңа күрә чакырганыгызга бик зур рәхмәт. Шундый күрешүләр булып торсын. Барыгызга да бик зур рәхмәт.